Sarımsaqны кызлары кутыртып калдырдык инде. Резида Пагыниятуллина май бәйрәмнәре җиткәнен көтеп тормый, кар өрү белән быел җир мендәр кебек кабарды ди ул. Көзен туңмау үзенчә ярдәм итә, кулга көрәк алып, бакчага хәтта башка елга караганда алдан чыга ул. Быел иртә чыктым, иртә. Былтыр майның 5ләрендә чыгалырым. Чыктым. Быел инде менә 2 кичә утырттык. Нәрсә утырттыгыз монда? Менә монда мин кичер утырттым. Монсында чыгындыр утырттым. Бакчачылар сүзләренә караганда, быел карның шактый күп булуына карамастан, җир иртә өлгергән. Шунысы да әйтергә кирәк, Биектау районында инде казу эшләренә бер атна элек тотыналар, хәзер исә сарымсак, суган, кишер кебек яшелчәләрне утыртырга вакыт. Бу безнең менә яшелчә үсемлекләрен үстерә торган теплицабыз. Әле башка бакчачылар җир эшләренә тотынган вакытта Гүзәл Әлимованың үсентеләре шаулап утыра инде. Ул үз гомерен әлеге эшкә багышлый, аның теплицаларында помидорлар, чәчәкләр баш күтәреп кенә калмый, яшелләнеп утыра. Үсентеләрне гади су белән түгел, җыйган карны эретеп сыйлый. Бик файдалы, йомшак бит ул. Менә иң алдан менә иренмичә карт утырдык без, менә монда сез килгәнчә әле 4-5 бочка бар иде безнең. Аларны тотып су сибеп битердек без. Помидорлар инде чәчәккә берләнгән, сортлары гына 8 төрле, урамга чыгарырга вакыт ди бакчачы. Бакчаларын тырмалап, чистартып куйганнар. Быелгы язның җылы һәм үзенчәлекле килүе бакчачыларга яхшы уңыш фараз итә. Җәйне бик иссе булачак дип әйтәләр инде. Шуңар күрә әйбәт булыр инде ул урожайлар, Алла бирсә. Кыяр белән помидор иссене ярата, бит җылыны ярата. Шуңа күрә су сибергә иренмәбез инде, иншалла. Быел сыелны чәчүгә былтырдан караганда иртәрәк. Бакчачылар көрәк тырма тоткан вакытта механизаторлар бу атнада басуга чыкты. Биектау районының Хәмдиев хуҗалыгы кырларында техника тавышы тынмый. Менә чынчыгын чәчәбез инде. Аңа тырмаладык инде. Ничек соң менә җир башка еллар белән чагыштырганда дип әйтик инде. Елдагы чайында кар күп булган җирләр килми. Татарстан районнарында кыр эшләре, кыза көзге культуралар һәлак булудан килгән зыян чама белән 1 миллиард сумлык дип бәяләнә. Моның төп сәбәбе көздән дым булмау. Бүгенгә бик иртә арпа чәчүгә чыккан районнар бар. Әлмәт, Ознакай, Аксубай, Актаныш, Баулы, Бөгелмә, Чүпрәле һәм башкалар. Дым каплату эшләрен төгәлләргә вакыт дип белгечләр. Бүген бу хакта хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә Марат Әхмәтов район җитәкчеләренең исенә төшерде. Республика тулысынча яза кыр эшләрендә инде бу эшкә тотынмаган районнар республикада юк. Менә бу көннәрдә республиканың төньяк районнары да инде дым каплату һәм кайберләре хәтта чәчү эшләренә керешеп китте. Калган территорияләрбез республиканың көнбатыш яклары да, Идел аръягы районнарда инде 3-4 көн тулы куәтендә чәчү эшләрендә. Төньяк районнар бу эшкә бераз соңрак тотына, чөнки басулардан кар күптән түгел генә китә. Кыш бик кырыс килмәде. Тоң булмады, шуң белән бөтен булган карлар алар җиргә сеңеп бардылар, күбесе диярлек инде. Ташу да булмады, менә күргәнегезчә инде. Шуңа күрә җирдә дым күп, әйбәт. Көннәр булай торса, чәчү узакка сузылмаска тиеш. Аны әйтеп бетереп булмый инде. Ничек менә погодасы туры килә, һава торышы ничек була, ватылмаса техника. Булай без 10 көндә чәчеп бетергә тиеш инде, бөтен сәяк булса. Татарстан буенча 1 миллион 742 мең майданда кыр эшләре башкарасы бар. Иң мөһиме һава шартлары гына бозылмасын ди механизаторлар. Акырдалар кояш чыгып, офыкка югалганчы эшләргә әзер. Нияз Рахман, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.